Казанда Татарстанның халык шагыйре, балалар язучысы Роберт Миңнуллинның «Мәхәббәтле күзләрем» яңа китабы тәкъдим ителде. Шара Китап Клаб ресторанында узды. Роберт Миңнуллин, әнкәйләр. Әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Китапның исеме юкка гына «Мәхәббәтле күзләрем» дип аталмый. Күз шагыйрьнең күңел халәте була. Әлеге басма Роберт абыйның нәшрияткә үзе китергән соңгы кулъязмасы. Быел Роберт Миңнуллинның бакыйлыкка күчүенә 3 ел тулды. Бу китапны ул үзе әзерләде. Ул вакытта ул бик әйбәт Роберт шундый сөйнеп, ул инде яшьтән бирле китап җыючы кеше. Соңгы елларына бигрәк тә улая башлагач, карале без әйтәбез, яз турында алай шигырьләр юк, көз турында шигырьләр бик күп. Әтинең яңа гына табадан төшкән «Мәхәббәтле күзләрем» дип аталган китабы. Һәм бу шатлык ул безнең гаилә өчен генә дә түгел, ул әлбәттә аның иҗатына мөкиббән булган кешеләр өчен дә, укучылар өчен бик зур шатлык. Китапның электрон варианты алданрак чыга. Ә хәзер 700 битлек булып басылган китапта Роберт Миңнуллинның яңа шигырьләре һәм элегрәк язылган сайланма әсәрләре урын алган. Аның беренче шигырьләр китабы 1976 елда дөнья күргән була. Шул дәвердән башлап 80ннән артык шигырьләр китабы дөньяга тарала. Бүген китап бәйрәме, апрель айында ул безнең барыбыз өчен дә шигърият бәйрәме, Тукайыбыз айы. Шулай менә китап бәйрәме дигәндә, Роберт абый менә китапның исемендәге кебек үк «Мәхәббәтле күзләрем». Ул һәр вакыт аның мәхәббәте бар иде, үзенең шигырьләрендә ул һәр нәрсәне яратып башкарды. Ул 110ннан артык китап аның исеме, аның кулы аша узып дөньяга таралган шушындый шагыйрь. Аның 80ннән артыгы шигырьләр китабы. Менә бу китап минем исәпләвем буенча аның 82нче шигырьләр китабы. Роберт Миңнуллинның иҗаты чын бриллиант кебек. Һәр язмасы матурлык, яктылык белән балкый, күңелгә җылылык өсти. Роберт юккана әйтмәгән бит. Кичересез, арагызда сирәк булсам, шигырьләремнән изләрсез. Әгәр кирәк булсам ди. Аның кабер ташында китап сөреп килгән. Һәм чынлап та күреп торабыз, сизеп торабыз. Һәр вакыт кирәк икән. Безнең Татарстан китап нәшриятының планында Роберт абыйның 3 китабы, быел чыгасы 3 китабы кергән. Берсе менә бүген тәкъдим ителгән. Әле быел тагын балалар өчен 2 китабы дөнья күрәчәк. Мәхәббәтле күзләрем китабына килгәндә, аның электрон версиясе инде узган ел чыкканы һәм ул безнең Tatkniga.ru порталында да һәм Literus сайтында да бушлай укырга мөмкинлек тудырылган инде. Шарада авторның туганнары, дуслары, якыннары, танылган татар шагыйрьләре һәм язучылар катнашты. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.